фасылының иң дәртле, иң эссе мизгеленә килеп ирешәбез. Бүген 21 июнь көнне Зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Җәмил Харис улы Нугайбековка тормыш көндәлегенә 2 бишле куела. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Мөнирә, балалары, кызы Алсу, кияве Камил, улы Хамза, килене Мәдинә, оныклары Алия, Хамид һәм Ильяс котлап, безнең тапшыру аркылы җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Аларның җылы котлауларына барча туганнары да бик теләп кушылалар. Газиз кешебез 9 балалы гаиләдә 2 кыз һәм 7 малай арасында якты дөньяга аваз сала. Авыл баласы мәктәпне тәмамлап, илебез алдында булган хәрби хезмәтен үтәр өчен армия сафларына алына. Кызганычка каршы, шул чакта аның башларына кара кайгы килә. Иртә әтисен югалтып, улыгайырга язган аңа. Шуңа да ул һәр вакыт үзенә генә ышанып яшәргә өйрәнгән. Бар нәрсәне үз тырышлыгы белән табып, гаиләсенә дә, туганнарына карата да олы ярдәмче булды. Газизыбыз тирәюндә оста балтачы буларак таныш. Аның кулында балта уйный диләр бар белгән кешеләрдә. Бу чыннан да шулай. Кадерле, яраткан кешебезнең гаиләдә бүген бик матур юбилее. Безнең өчен ул чын гаилә башлыгы. Аның һәр сүзе, һәр эше дә бик мөһим булып өстен яши. Ул үзе дә бик гадел, барыбызга карата да мәрхәмәтле булып, чын ир булып яши ала. Газиз ирем, рәхмәт сиңа, гомердә дә гаиләңне ким-хур итмичә яшәткәнең өчен, мине бәхетле хатын ясаганың өчен, балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Мин сине олылап, хөрмәт итеп яратам, һәм бу сөюемнең гомерлек булуына ышанам. Раббым, канатларыбызны мәңге парлы кылсын. Тормышта иптәш сайлапмын, 2 бишлегә лайык. Бу Зифа, йөзе күркәм, акыллы, хылкы аек. Бүген аның туган көне, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп бәхет телим, тигез гомер итиек. Икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Сөекле әткәебез һәм ягымлы бабакаебыз. Без сине шул кадәр көчле яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тылсымлы балачагыбыз өчен мең рәхмәт сиңа. Киләчәктә сөекле әнкәебез белән бергә яратышып яшәгез. Әтиебез асыл кеше, аңа карап сыкланам. Исән-имин булуына чиксез Раббым шатланам. Бүген котлап туган көндә теләкләрне телибез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кешедер дибез. Алтындай якыныбыз матур теләкләр алды. Безнең йөрәкләрдә әткәй иң якын булып калды. Хөрмәтле Җәмил Харисович, бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Гадел бул, дип дөрес бул, дип тәрбия бирүләрен. Сезнең өчен яшим дип, янылам көйләрен. Әтием, балакаем дип, җанында торуларын. Белсәгез, рәхәтлекләр
Şülüsün